Исәнмесез, 2022 ел тәмамлана. Бу елга адымнарның ахыргы чыгарылышы. Без гаять катлаулы ел уздык. Моңарчы бер кайчанда кичермәгән хисләр кичердек. Яңа шартларга күнектек. Нәкъ бер атнадан вакыт машинасы безне яңа елга алып чыгачак. Аңарчы республика тарихында калачак вакыйгаларны барларбыз. Безне гаҗәпләндергән шәхесләрне атарбыз. Ел югалтуларын искә алырбыз. Елның тарихи әһәмияткә ия сәяси вакыйгасы дигәндә һичшиксез Дәүләт Советының кичәге сессия утырышы һәм анда кабул ителгән карардан башлыйсы килә. Депутатлар федераль закон таләбе буенча республика җитәкчесе атамасын рәискә үзгәртте, әмма зирәк адым ясады. Алар 30 ел гамәлдә булган Россиянекеннән алданрак кабул ителгән Татарстан конституциясе һәм кануннарына нигезләнеп, президент буларак сайланган Рөстәм Миңнеханов вакаләтләре тәмамланганчы президент дип аталачагын хәл итте. Татарстанда бу карар кабул итү көне якынлашкан саен көтү дә борчылу да бар иде. Кичәге сессия барышында федерализм, президент институты нигезләрен саклап калу теләге, республика мәнфәгатьләрен яклау ихтыяҗы депутатларның ялкынлы нутыклары аша трибунага чыкты. Фәрүзә Мәҗитова репортажы. Үзгәреш җилләре күптән исә, иң хәл иткече Россия Конституциясына төзәтмәләр кертү булды. Узган ел Россия субъектларында хакимиятны оештыруның гомуми принциплары турында федераль канун кабул ителде. Ул исә илдә бер генә президент булуын, төбәк җитәкчеләрен башка төрле атама белән атауны күздә тота. Бу юнәлештә республикада төрле мәйданнарда фикер алышу булды. Иң ачык һәм иң кызу сөйләшү бу атнада парламент сессиясендә булды. Сөйләшүнең җитди булачагын әле сессия башланганчы ук фойедагы депутатлар, министрларның җитди йөзенә карап ташламаларга мөмкин иде. Чөнки парламентта каралачак мәсьәлә чын мәгънәсендә тарихи. Анда 30 ел элек илдә беренче булып кабул ителгән конституцияны үзгәртү турында сүз бара. Бу адымны ясау Дәүләт Советының 6-нчы чакырылыш депутатлары җилкәсенә төште. Гимн тыңлаганда алар нәкъ шушы җаваплылык турында уйлады микән? Хәерле көн, хөрмәтле Дәүләт Советы депутатлары. Отырышта катнашучылар. Фәрит Мөхәммәтшин хезмәттәшләренә гадәттәгедән тынычрак һәм җылырак итеп мөрәҗәгать итте кебек. Конституциянең президентлык институтына кагылган мөһим маддәсенә төзәтмәләрнең эчтәлеген бәян иткәч, залдагы хисләрнең ташыячагын ул алдан чамалаган күрәсең. В розданном вам проекте предлагается внести изменения. Канун проектында Татарстанның иң югары вазифа изатын Татарстан Республикасы рәисе дип атарга тәкъдим итәбез. Бу атама яңа сайланылачак республика җитәкчесенә карата гына кулланылачак. Новое наименование, предусмотренное проектом закона, будет применяться только к вновь избранному высшему должностному лицу Республики Татарстан. Демәк, Татарстан Конституциясының 89-нчы маддәсендәге Татарстан Республикасы президенты Татарстан Республикасының дәүләт башлыгы иң югары вазифа заты дигән билгеләмәдә президент сүзен рәискә алмаштырырга тәкъдим ителә. Бу атама белән килешмәүче депутатлар үз вариантларын тәкъдим итте. Аларда татар теленең сүз байлыгы да, дәүләтчелек тарихы да чагыла иде. Әлбәттә, иң кулайы безнең республиканың иң югары җитәкчесенә Илбашы дигән атама. Бу җәһәттә минем тәкъдимем татар телендә атаманы дәүләт башлыгы, ягъни Татарстан Республикасы дәүләт башлыгы дип атарга. Наименование должно быть понятно на любом языке. Слово «президент» – часть татарского языка. Перевод главы республики я бы сделал Татарстан Республикасы президента. Чыгыш ясаучылар арасында беренче генә срок депутат булучыларда 6-нчы тапкыр сайланучы тәҗрибәле депутатларда бар иде. Мондый милли рухтагы ялкынлы чыгышлар соңгы тапкыр 5 ел элек Дәүләт Советында туган телне яклаганда булган иде. Ул чакта хәтерләсәгез, сессия алдыннан Дәүләт Советы бинасы каршында җыелып йөзләгән кеше Тукайның "И туган тел" җырын башкарды. Аларга депутатлар да кушылды. Ул чакта туган телне җырлаган Илшат Аминов бу юлы мөнбәргә конституцияны тотып чыкты. Тукайның башка шигырын укыды. Бара милләт, зәгыйф, абыннар абынмас. Сүнә яшьләрдә ут, кабыннар кабынмас. Кичә якты вә милли бер күңелдән, бүген тышкан утыдай нур табылмас. Менә хәзер мин бу трибунада торам да үземә сорау бирәм. Менә минем үземдә тышкан нурдай ут калдымы? Горурлык калдымы? Илем калдымы? Калды дип саныйм. Һәм калырга да тиеш. Чөнки минем йөрәгемдә менә бу конституциям бар.
Депутатлар тарафынан Конституцияны яклау дөрес ди Рөстәм Миңнеханов. Тик без үзгәреш кертмичә булдыра алмыйбыз. Бу федераль канун таләбе. Мы данное решение должны сегодня принять. Я считаю, что, может быть, не идеально, но ту конструкцию, которую сегодня озвучили, она позволяет нам двигаться вперед. Бу канун өчен тавыш биргәнче чыгыш ясаучылар 90-нчы елларны искә алды. Ул милли күтәрелеш чоры иде. Бүген Татарстан ирешкән казанышлар шул вакытта алган мөмкинлекләр җимеше. Минтимер Шәймиев үз чыгышында президент атамасын саклап калу һәрвакыт катлаулы мәсьәлә булды ди. Хәзер 90-нчы елдагы кебек референдум уздырырга вакыты ул түгеллеген искәртә. У нас есть президент, избранный всенародно, я имею в виду Татарстана, Рустам Нургалиевич. Его, значит, в любом случае надо дать возможность под именем президента дорабатывать. Это будет объяснимо, это избран народом. Мы же сейчас опять референдум не можем же проводить. В этой обстановке принимать решения и не приводить в соответствие, противостоять с федеральным центром в условиях СВО, конечно, мы себе позволить не можем. Нәтиҗәдә Конституциядәге президент сүзен глава, рәис дип үзгәртүне депутатларның күпчелеге хуплады. Иң мөһим үзенчәлек шул: Рөстәм Миңнеханов үз вәкаләтләре тәмамлаганчы президент булып кала. Рәис гарәп сүзе. Шуңа халыкара эшчәнлекне актив алып баручы республиканың чит төбәкләрдәге хезмәттәшләре өчен дә аңлаешлы булачак дип белгечләр. Рәис ул безнең телебездә ил башлыгы президент җитәкче вазифасын аңлата. Республика җәмәгатьчелеге бу үзгәрешкә үз бәясен бирде инде. Уртак таләп булгач, аны үзгәртмичә булмый. Һәм татарча исеме рәис, һәм безнең инде була торган исемнең җисемен безгә инде тагын да тулландырырга кирәк. Без бик күп чиракта менә законнар аркылы, федераль үзәкнең карарлары аркылы республикаларның бигрәк тә законнар кабул итәргә, үзләренә кайбер мәсьәләләрне билгеләргә ирек калдырмыйбыз. Бер законда догма түгел, бөтен нәрсә үзгәрә, ишә, как говорится, яңа ситуация туа. Менә шунда без тагын бер тапкыр бу мөгәләмәгә кайтырбыз дип ышанып калам. 2 ел эчендә бу дөньяларда нәрсә булып, нәрсә булмас. Ким дигәндә тагы 2 ел президентлы булып яшәүе Татарстан Республикасының шулай ук үзенә күрә кичкенә генә бер җиңү дип саныйм. Бу карарны кемдер компромисс, федераль үзәк белән уртак фикергә килү дип атады. Кемдер татарларны тагын оста һәм зирәккә чыгарды. Ничек кенә булмасын, әле алдагы 3 елда Татарстан президентлы булып яшәячәк. Бу вакыйга республика тарихы дәреслекләренә Татарстан мәнфәгатьләрен яклауның бер үрнәге булып кереп калачак. Фәрүзә Мәҗитова, Рәмзил Гарипов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Без йомгаклау чыгарылышында тапшыруның даими һәм яңа экспертларыннан Татарстан өчен ел шәхесе дип кемне атауларын сорыйбыз. Быел күпчелек Рөстәм Миңнеханов исемен әйтте. Бу исемлеккә тагын кемнәрне кертәләр? Бүгенге көн тәэсирләреннән чыгып әйтәм мин, ул безнең президентыбыз Рөстәм Миңнеханов. Менә без күпме генә үзебез гел әйтәбез инде, татарлар елларга яраталар, без елларга яратабыз, шуны сентименталь халык. Без чигенәбез инде, барыр урында калмады дип һәм бүген дә язалар инде президент атамасы буенча бәхәсләргә без карасак, ул инде кайчаннан бирле бара. Ул теге иртәгә дип күчерелә, инде бетте дип әйткәч тә менә безнең Рөстәм Миңнеханов ул 3 елга президент булып калды. Вазгыять инде бик җиңелләрдән түгел, һәм инде шушы вазгыятьтә дәген безнең республикабызның ничектер берләштереп тота белгән өчен мин инде әлбәттә иң беренче чиратта безнең президентыбыз Рустам Нургалиевичка бу исемне бирер идем инде. Туган телебезне саклау, барлау, аны хәстәрләү, бу өлкәдә иң күп эш эшләгән кеше кем? Билгеле президентыбыз каршындагы телләрен саклау, яклау комиссиясе рәисе, Татарстан Дәүләт Советының рәис урынбасары Мурат Угытов улы Әхмәтов. Шулай ук инде Россия каһарманы, Россия герое исеме алган егетләр дә бар. Алар исеме арасында мәсәлән инде карасак, Дамир Исламов бар, яшь кенә егет, ул яшь булуына карамастан үзенең чын каһарман, чын патриот булуын күрсәтеп, 5 танкка каршы бер үзе барып батырларча һәлак булды. Рөстәм Гатин Шаллыдан үз теләге белән, үзенең кичкенә командасы белән барып, шунда полевой кухняларны алып барып, үзләре оештырып 5000 кеше ашаталар.
ул кешеләр шушы ярдәмгә мохтаҗ кешеләр. Мин билгеләп үтәрим, быел һәм инде шушы исемгә лаеклы дип Фирдус Чамаевны. Ни өчен дигәндә, ул шулай ук инде менә шушы махсус хәрби операция барышында үзенең средстволары белән дип әйтик, Нурчал атып әйткәндә, егетләргә ярдәм итә, әтиянеләргә ярдәм итә. Бу исем һәрбер кеше лайык бүгенге шартларда. Чөнки безнең халыкта бердәмлек бар. Без бергәләп шушы авыр шартларда эшлибез. Киләчәк якты киләчәккә өметләнәбез. Фәнил Гыйләҗев ул менә шундый публицистка әйләнде быел. Шул дәрәҗәдә публицистка әйләнде. Ул менә публицистик мәкаләләрне шигырь формасында яза, кыюлыгы белән һәм шундый шигырь теле белән, үткен теле белән безне сискәндерде. Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребез арасында мин Рауил Гайнетдинне атар идем. Ул Россия мөселманнарының мөфтие. Ни өчен атар идем? Чөнки менә быел бик тә зурлап без Булгар җирендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын билгеләп үттек. Бу мәсьәләне кем күтәреп чыкты? Бу мәсьәләне президент Путин катнашындагы зур җыелышта Рауил Гайнетдин күтәреп чыкты, президентка тәкъдим итте. Президент Путин моны хуплады һәм менә күрәсез инде нинди зур чаралар үткәрелде. ФСОМ халык фикерен өйрәнү үзәге Россиядә яшәүчеләрдән 2022 елның төп вакыйгаларын сораган. Күпчелек махсус хәрби операцияны атый, 62%, 9% респондент коронавирусны җиңү, өлешчә мобилизация игълан ителүне аерып күрсәтә. Халык фикеренчә 2022 елның төп геройлары кайнар нокталардагы хәрбиләр, 54%. Владимир Путин махсус хәрби операцияны 24 февральдә игълан итте. Егетләребез хәзердә СВО зонасында. Без бүген әлбәттә ел дәвамында Россия герое исеменә лаек булган якташларыбыз, милләттәшләребез исемен атарбыз. Әлки егете Раил Габдрахманов, Питрәштә туып үскән Иван Дадосов, тумышы белән Казаннан булган Үзәк хәрби округ гаскәрләре командующие Александр Лапиннар. 3 хәрбигә бу исем вафатыннан соң бирелде. Лениногорскидан Дамир Исламов, Казаннан Дамир Гыйлемханов, Тәтештән Андрей Соколовскийлар. Махсус хәрби операциядә катнашкан дистәләгән Татарстан кешесе батырлыгы өчен медаленә лаек булды. Хәрби операциядә һәлак булган егетләр истәлеге күңелләрдә сакланыр. 2022-не белгечләр бурылыш елы үзгәрешләр башланган чор дип атый. Әйдәгез карыйк, Татарстан быел нинди үсеш баскычлары аша үтте? – 2022 елда да Татарстан социаль-икътисади күрсәткечләр, сәнәгать тармагы, инвестициялар җәлеп итү һәм халыкның тормыш дәрәҗәсе буенча Россия күләмендә әйдәп баручы төбәкләр исемлегендә. Тулайым төбәк продукты буенча Татарстан 7-нче урында, сәнәгать җитештерү буенча 6-нчы, авыл хуҗалыгы буенча 7-нче, төзелештә 5-нче, берәмләп сату әйләнеше һәм кече һәм урта эшмәкәрләр саны буенча 7-нче урында. Россиянең Украинада махсус хәрби операция башлауы ил хуҗалыгының барлык өлкәләренә дә диярлек йогынты ясады. Россия карата кертелгән санкциялар шартларында Татарстан үз позицияларын тотрыклы саклый алды. Быел барлык икътисад моңарча читтән кертелгәнне үзебезнекенә алыштыру юлына басты. Без яңа шартларда яшәргә һәм эшләргә өйрәндек. Татарстан икътисадының куәтен нефть-газ химиясе комплексы тәэмин итә. Татнефть компаниясе нефтьне табу, эшкәртү, инновациялар кертү буенча илдә лидер. Бүген бездә нефтьне тирәнтен эшкәртү буенча зур инвестиция проектлары гамәлгә ашырыла. Танека һәм Таиф-НК бу эштә Россиядә алдынгы оешмалар. Сибур компаниясе Түбәнкама нефтехим һәм Казаноргсинтез заводларында үсешкә юнәлтелгән эшен дәвам итә. Этилен һәм поликарбонат заводлары заманча җиһазландырыла. Энергетика объектлары төзелә. 2024-тә Эп-600 Алифен комплексы ачылырга тиеш. КАМАЗ Россиянең автомобиль төзелеше комплексының әйдә баручы оешмасы. Санкцияләргә карамастан ярчаллы автогиганты заманча җиһазландырыла. Заводта чит ил запчастларыннан бәйсез эшләү буенча программа әзерләнә. Инде киләсе елда ук К5 модельле йөк машинасы үзебезнең детальләр белән генә чыга башлаячак. Олабуга махсус икътисади зонасында яңа заводлар ачылды. Солерста яңа автомобильләр җитештерә башладылар. Аңа Россиянең сәнәгать министры Денис Мантуров белән Рөстәм Миннеханов хәер фатиха бирде. Большой, кстати, приходится состав поставщиков на Татарстан. Казанның авиация заводында модернизация дәвам итә. Предприятие алдында Ту-214 самолетын серияле рәвештә җитештерә башлау бурычы тора. Куелган максат елына 23 кош.
Қазанның вертолет заводында ансатны үзебезнең запчастләрдән генә ясый башлаячаклар. Елына ким дигәндә 100 вертолет чыгару бурычы тора. Яшел Үзәннең Горький исемендәге заводта 2006 елдан соң яңартылган беренче метеорны чыгардылар. Быел 17 оешма Бөек Ватан сугышы елларындагы эшчәнлек өчен Татарстанның хезмәт дан предприятиесе исеменә лаек булды. Әлеге дәрәҗәле исем Бөек җиңүнең 77 еллыгы уңаеннан Татарстанда махсус кертелде. Быел алар кичәйтелгән режимда эшлим. Предприятиеләр, иҗтимагый оешмалар, гади халык хәйрия максатларында берләште. Ярдәм янәшә хәрәкәте, хәрбиләр, Донбасс халкына гуманитар ярдәмгә алынды. Быел авыл хуҗалыгында да уңыш зурдан иде. Авыл хезмәтчәннәре рекорд күрсәткечтә 5 миллионнан артык тонна ашлык җыеп алды. На молот у нас 5 миллионов 335 тысяч тонн. Татарстан илнең иң алдынгы авыл хуҗалыгы төбәкләреннән санала. Сөт җитештерү буенча Россиядә лидер, ит җитештерүдә 6-нчы, йомырка җитештерүдә 7-нче. Яңартылган юлдан хәрәкәт ачык. Быел Татарстанда моңарчы булмаган узынлыкта юллар эшләнде. 194 миллиард сум акча тотылды. Аларның иң зурысы М12 трассасы төзелеше. Ул нәкъ 1 елдан ачылырга тиеш һәм республика икътисадына зур этәргеч бирәчәк. Шулай ук М7 трассасында төзекләндерәләр. Безнең бик зур федераль программалар барыла. Безнең республикада 2025 елга беренче категориядәге юллар 2 тапкырга артачак. Идел һәм Кама аркылы 2 яңа күпер төзелә. Быел Казан аэропорты аша 4 миллионнан артык пассажир узачак. Шуңа күрә монда илтүче юл 2 тапкыр киңәйтелде. Юлларны ил күләм һәм республика программалары нигезендә төзиләр. Татарстанда алар 44. Шуларның бер өлеше төзелеш тармагына да кагыла. Быел бу өлкәдә Татарстан узган елга рекордны яңартты. 3 миллион 90 мең квадрат метр торакны кулланышка тапшырганнар. Мәктәпләр төзелде, бакчалар ачылды, аннан соң балаларның саны артты. Быел Татарстанда яңа 11 мәктәп һәм 5 балалар бакчасы төзелде, 67 мәктәп капиталь төзекләндерелде. Минтимер Шәймиев тәкъдим итеп Рөстәм Миңнехановта теләктәшлек тапкан зур проект Адымнар мәктәпләре ачыла тора. Быел алар Әлмәт белән Түбән Камада эшли башлады. Бу көн сайын көн-төн менә үсә торган көч, алар үсәләр һәм белем алалар. Безнең киләчәк шушы яңа мәктәпләрдә. Нәкъ быел Татарстанда уртача гомер озынлыгы 74 яшькә якынлашкан. Идел буе федераль округында без беренче, Россиядә 10нчы урынга чыктык. Тагын бер артым, узган халык санын алу буенча Татарстанда яшәүчеләр саны 4 миллионнан артып китте. Рухи кыйммәтләребезгә килсәк, быел без берничә тарихи вакыйга шаһиты булдык. Идел буе Булгарының ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуны билгеләп үттек. Президент Владимир Путин карары нигезендә федераль дәрәҗәдә истәлекле көндә Казанда 10 мең кеше сыйдырышлы яңа җәмигъ мәчетенә нигез ташы салынды. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. В 922 году предки татар сделали исторический выбор. Аллаһ Тәгалә дуаларыгызны, яңа мәчет төзүгә ихлас ниятләрегезне кабул итсен. Бу тарихи датага багышланган чаралар ел дәвамында барды. Шуларның берсе Минтимер Шәймиев тәкъдиме белән борынгы Булгарда Кара Пулат операсы ачык һавада сәхнәләштерелде. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясенең исеме үзгәрде. Ул быелдан республикада яшәүче барлык халыкларның туган телләрен саклау һәм үстерү белән дә шөгыльләнә. Ул милләтләрнең дә андый рухи ихтыяҗын канәгатьләндерү йөзеннән менә комиссияның исеменә шундый үзгәреш кертелде. Бөтен дөнья татар конгрессы киләсе елны татар дөньясы өчен милли дастаннар елы дип игълан итте. Быел конгресс оешканга 30, Татарстан конституциясе кабул ителгәнгә 30 ел булды. Татарстан халыклар ассамблеясында 300 ел элек оешкан. Казанда ЮНЕСКОның мәдәни һәм табигый һәйкәлләрне саклау турындагы конвенциясе кабул ителүнең 50 еллыгына багышланган халыкара форум узды. Казан быел беренче тапкыр Ислам илләре хезмәттәшлеге оешмасының яшьләр баш каласы статусын йөртте. Ел дәвамында Татарстан делегациясе актив халыкара эшчәнлек алып барды. Рөстәм Миңнеханов республика президенты һәм Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме җитәкчесе буларак эшлекле сәфәрләргә барды. Зур очрашуларда катнашты. Тыгыз элемтәләр картасында Бәхрәйн, Төркия, Үзбәкстан, Казакстан, Төркмәнстан, Әзербайҗан, Иран, Катар һәм башка илләр бар. Быел татар зыялылары һәм каһарманнарына һәйкәлләр ачылды.
Туган телләрне, мәдәниятне, гырыф-гадәтләрне саклау республиканың бәяләп бетергесез казанышларының берсе. 2023 елны Рөстәм Миңнеханов милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елы дип игълан итте. КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты Татарстан өчен елны тасвирлый торган төп сүз дип өмет сүзен атады. Алар моның белән 2022 елның барлык төс хисләрен чагылдыра алды кебек. Россиядә елның төп сүзе дип Пушкин исемендәге Рус теле институты наследие мирас сүзен сайлап алган. Татар дөньясына, мәдәниятенә, сәнгатенә үз хезмәте белән зур өлеш керткән, бай мирас калдырган шәхесләр бар. Бу урында без 2022 ел арабыздан алып киткән популяр татарстанлыларны искә алырбыз. Һәр шәһәр һәм авыл өчен елның үз мөһим ачышлары, карарлары бар. Республикадагы ким дигәндә 4 авылда быел мәктәпне ябылудан саклап калуларын зур җиңү дип атый алалар. Ни өчен зур? Мәгариф министрлыгы мәгълүматы буенча, узган ел бездә 629 муниципаль мәктәп исәпләнсә, быел 610-га калган. Сәбәпләре төрле: бина куркыныч, балалар юк яки база мәктәпләренә уңайлырак шартларга күчерү. Ата-аналарның җан авазын без ел дәвамында үз репортажларыбызда бер генә күрсәтмәдек. Менә шушы вазгыятьтә ябылмыйча калган һәр мәктәп ул авылны саклар өчен ясалган бик нык адым. Еш кына моңа ирешү өчен гади авыл кешесенә дипломат та, инвестор да, хәтта балтачы да булырга туры килә. Кире алдык федеральный программага, менә шуның нигезендә шушы мәктәпле була алдык дип әйтәсе килә. Букмара районы Балыклы авылында да мәктәп эшен көрәштә быел халык сүзе өстен чыга. Монда төзек йортлар, мәчете, кибете бар. Ә менә 9 ай эчендә өр-яңа мәктәп салып чыгу җирле халык өчен ел вакыйгасына әйләнә. Безнең мәктәп иске, салкын име, суык инде. Шуңа карамастан дагы балаларны шул мәктәптә укыттылар. Мин үземнең дә 2 бала шунда укып чыкты инде. Шушы мәктәпкә риза булып, яңа мәктәпкә өмет итеп инде әти-әниләр үзләренең балаларын шушындый тузган мәктәпкә китерделәр безнең. Җитәкче килеп инде мәктәп таратып һәм башка нәрсә авыл таратып йөрми, яны авылның халкы үзе тырышлыгы белән авыллар саклана. Монда Татарстанның иң нык хуҗалыкларының берсе Урал урнашкан. Авылның тоткасы мәктәп икәнен җитәкче Газинур Хәбибрахманов беренчеләрдән булып аңлап ала. Я ябалар, я яңа бина төзү өчен федераль программага эләгергә кирәк була, ә моның өчен яңа бинаның проектын төзисә, шул чакта Газинур Хәбибрахманов проектны үзе түләп ясатырга була. Дөрестән дә әгәр дә хуҗалыкта җитештерү булмаса, эшче кешеләр булмаса, балалар тумаса, бу мәктәпне саклап калып булмый. Яшьләр калганда, балалар булганда гына. Бу мәктәп белән бер ишәптә алмый бит. Бүген Балыклы башлангыч мәктәбендә 14 бала укый, 4 укытучы эшли. Гөлфия Гаязованың укыту стажы 30 ел. Гел карап китәдер инде. Бүген инде үзгәреш бар, алга табама дип шулай өметләнеп, көн саен күзәтеп, кайсы көнне фотоларга төшереп китеп, истәлеккә калсын дип шулай итеп яңа мәктәпне көтеп алдык инде. Быел Орша педколледжын тәмамлап, яшь физкультура укытучысы кайта. Шушындай мәктәп салабыз дигәчтән настроениялар күтәрелеп китте һәм шушы мәктәпкә кайтып эшлисем килеп китте. Һәм шулай ук
Бүтән яшьләрне дә авылга тартырга исәбем бар үземнең арттан ук. Кукмарада халык кеше һәм битараф булмаган якташлары ярдәме белән 2 елда 2 мәктәпне саклап калалар. Һәрбер җиңүнең нигезендә халыкның үз аңы ята. Росстат мәгълүматларына караганда 2000 елдан алып Россиядә көн саен диярлек 4 мәктәп ябыла. Аның өчесе авылныкы. Мәктәпләрен яптырмас өчен авыл халкы төрле инстанцияләргә мөрәҗәгать итеп, чараларын күрергә теләсә дә, күп очракта ярык тагарак алдында кала. Әмма 1-2 бала укып та сакланып калганнары бар. Арча районы Урта Сәрдә авылы. Башлангыч мәктәптә 1 укытучыга 2 бала һәм бу мәктәп эшли, әмма гел булай булмаган. Мәсәлән, 56 елда балалар укыган вакытта бер класста 38 балага кадәр җитә. Урта Сәрдә мәктәбенә нигез 1929 елда салынган. Аны гади проект буенча халык үзе төзи. Бераздан балалар саны күп булу сәбәпле агач бура белән зурайталар. 70 елларда таш янкырма төзелә. Директор булып эшләсәң дә, кулда балта чүкеш төшмәде, тегесен ремонтлап, монысын ремонтлап, алып яшәдек. Мәктәпне карап тотуда балаларның да кеше бик күп булды аның. Балалар да кеше булды. Әти-әниләрнең ярдәме белән бит ул. 2 ел элек 2 бала кала. 90 еллык мәктәпнең искереп бернинди санпин таләпләренә дә туры килмәү ачыклана. Районнан хәбәр җибәрәләр, ябачаклар, ләкин авыл халкы моңа риза булмый. Клубка җыелалар, имза җыялар, хат районга китә. Йөри торгач республиканың капремонт программасына кертәләр. 10 миллион сумнан артык акчага төзекләндерелгән бинаның 3/1 өлеше башлангыч мәктәп булып кала. Шунда ук балалар бакчасы медпунктны күчерәләр. Мәктәп авылның тоткасы әлбәттә, авылда балалар тавышы булмаса инде ул бөтенләй шып-шыпырт үлгән авыл шикелле тоела минем өчен мәсәлән. Авыл бетмәсен дип ие менә 3нче балабызны алып кайттык. Безнең мәктәбебез балалар бакчасы белән берлектә эшли. Бүгенге көндә балалар бакчасында 7 бала тәрбияләнә. Киләчәктә менә шушы 7 бала да безнең Урта Сәрдә мәктәбенә кереп, безнең мәктәптә әле балалар саны бик нык артачак. Киләсе уку елына 1нче сыйныфка керүче юк. 24-тә 2, 25-тә 5 бала булачак. Соңгы берничә елда шулай Арчада 3 мәктәпне саклап калдылар. Ябылганнары да бар. Алары авыл халкының йөрәк ярасы. Авылда инде ул мәктәпне саклап кала алу, ул авылның киләчәгенә bir adım дигән сүз. Безнең инде күздә тора менә хәзер 2 сабый туачак ала бирсә дип көтеп торабыз. Ябалар дип кул кушырып утырганчы, мин нәрсә эшли аламсың дип тырышып карау бу очракларда зур нәтиҗә бирә. Арча Кукмара районнарыннан Алия Хәйретдинова, Алмаз Зиятдинов, Ләйсән Сәитова. Адымнар. 2022 ел Татарстанда цифралаштыру елы булды. Ул президент Рөстәм Миңнеханов карары белән кабул ителде. Казанда яңа IT парк ачылды, дәүләт хезмәтләренең күп өлеше электрон форматта күрсәтелә башлады, интернет республиканың ерактагы авылларына килеп җитте. Быел без нейрон челтәр төшенчәсен ешрак ишеттек һәм аның иҗат җимешләрен күрдек. Нейрон челтәр рәсем ясый, көй яза, хәтта татарча сөйләшә. 2022 елның рәсми логотипы да нейрон челтәр ярдәмендә ясалган иде. Илгиз Шакуров бу заманча күренешнең нәрсә икәнен ачыклады һәм нейрон челтәрләренең татар тормышына ничек тәэсир итүен өйрәнде. Халык биюе дип яздык. Һәм ул татар халык биюен ничек күрә? Файтер безгә сүрәтләп бирде. Сәйдәш Мифтахов ясалма интеллект буенча белгеч. Ул көн саен замана технологияләре белән эшли. Компьютер экранындагы бу рәсемнәрне ул ясаган дип уйлый күрмәгез. Аларны нейрон челтәрләр барлыкка китергән. Ясалма интеллект татарларны менә шулай күрә. Монда кызыл һәм яшел төсләр бик еш күренә. Шул кызыл һәм яшел төсләр Татарстанның символы. Шуңа күрә татар сүзенә ул инде кызыл һәм яшел төсләрне символлаштырган. Гади сүз белән аңлатканда, нейрон челтәр ул компьютерның бик зур күләмдәге мәгълүматны эшкәртүе. Ягъни техника интернетта теге яки бу темага кагылышлы мәгълүматны җыя да, нинди дә булса продукт китереп чыгара. Бер сүз язып, сиңа җыр тексты язып бергән мөмкин ул. Ул сиңа ясап бергән мөмкин бер яңа инде рәсем гомер булмаган, гомер күрмәгән. Берничә рәсемне стильләштереп бер-берсенә кушарга мөмкин. Ул синең бизнесыңа киләсе 5 ел эчендә нишләргә икәнен әйтеп бергән мөмкин. Нейрон челтәрләр безнең тормышыбызга көннән-көн ныграк үтеп керә. Алар безне елмаерга, гаҗәпләнергә мәҗбүр итә. Мәсәлән, танылган татар шәхесләрен җанландыралар. Тукай, Сәйдәш, Җәлил каршыбызда басып торган кебек. Башка танылган шәхесләрне дә көтелмәгән образларда күрә алабыз. Быел ясалма интеллект ярдәмендә булдырылган татарча клип чыкты. Кайнар төркеменеке.
Мәшеттә кеше. Мин дисәгәндә башка шундый клипларны күргәнем юк. Но татарча әлбәттә, татарча андый беренче татар клипы, татар телендә булган клип шул. Кеше бит аңлап бетермәй хәзердән сол ясайман интеллект әймен теге башланды бу нидер бер командалар анда инде сейреверләр бу кем моны ясый дигән ничек кешенең башына килә булмый. Менә без ясаман интеллект белән бергә нидер яңа заманча музыка ясыйбыз. Хәтта заманча түгел, әймен бәлки дә киләчәк музыкасы. Ләкин нейрон челтәрләрнең эше күңел ачуга гына кагылмый. Мәсәлән, телефон экраны хуҗасының йөзен таныгач кына ачыла. Бу да нейрон челтәр эше. Видео күзәтү камералары аша кешеләрнең шәхсен ачыклаганда да алар кирәк. Голосовой помощник, ягъни тавышлы ярдәмчеләр эшләгәндә дә. Нейрон челтәрләр белән бәйле иң уңышлы татар проекты Татсофт тәрҗемәчесе. Аны Фәннәр академиясенең семиотика институтында булдырганнар. Татарстанда махсус татар теле өчен ясалган тәрҗемәче программы яхшырак тәрҗемә итә. Татар теленнән рус теленә тәрҗемә иткәндә, алар бер тигезрәк. Чөнки монда рус теленә тәрҗемә итү бара. Ә менә татар теленә тәрҗемә иткәндә, Татарстанның үз эшләнмәсе, үз программасы яхшырак. Татарстанда ясалма технологияләр буенча вәкил бар. Бу Россия төбәкләре арасында сирәк күренеш. Татарстанның IT белгечләре нейрон челтәрләр ярдәмендә тормышны уңайлырак итү өчен тырыша. Реализуется множество проектов в сфере искусственного интеллекта. Республикада ясалма интеллект юнәлешендә күп эш башкарыла. Мәсәлән, министрлыклар һәм төрле ведомстволар өчен чат-ботлар эшлибез. Алар аша белгечләр халык белән аралаша. Өлешчә мобилизация буенча сорауларга җавап бирә торган Лилия исемле роботыбыз да бар. Шәһәрдәге күзәтү камераларда нейрон челтәрләр белән бәйле. Димәк, алар иминлекне дә кайгырта. Быстро и при этом дать актуальный ответ. Ясалма интеллектны тел һәм милләтне саклау алымы буларак та карап була ди белгечләр. Быел ачылган IT-паркта хәзер 450 резидент эшли. Шуларның 50се нейрон челтәрләр белән шөгыльләнә. Хәзер аларның бурычы интернетта татар телендә зур мәгълүмат базасы булдыру. Чөнки нейрон челтәрләргә шундый мәгълүмат кирәк. Татар телендә бүгенге көндә безнең шундый татар әдәбияты мәгълүмат базасы юк. Ягъни шундый база җитештерелсә, белмим, ни булса, институт беләнме яки Фәннәр академиясе беләнме, татар телендә дә нейрошелтәр теләсә нинди әсәрләр булдыра ала, шигырьләр, хикәяләр, рәсемнәр, никадәр мәгълүмат базасы бай булса, шул кадәр нейрошелтәр дә талантлы булачак. Киләсе адым татар телендә сөйләшә торган ярдәмче җайланмалар әзерләү ди IT белгечләр. Цифрлы технологияләрне тел сагында эшкә җигәр вакыт җитте. Илгиз Шәкүров, Гадел Мендубаев, Адымнар. Быелга адымнар тәмам. Безнең иҗат төркеме сезнең белән сау булаша. 2022 ел барлык вакыйгалары белән тарихта калсын, ә 23 өметләребездәгечә имин килсен. Исән сау яшик.